Бүген халыкара инвалидлар көне кысаларында мөмкинлекләре шикләнгән балалар һәм яшүсмерләр өчен доверие тернәкләндерү үзәгендә компьютер классы ачылды. Вакытта менә беренче көннән алып без өйрәтәбез. Күбесе компьютерны беренче мәртәбә күрсәм дип әйтсәм дә була. Шуңа күрә иң беренче чиратта аларны яхшы иттереп компьютерны үзен белергә, ничек кабызырга, ничек сүндерергә, ничек эшләргә. И бүгеннән беренче программа безнең Word программасы. Балалар хәзер кызыксынып үзләренең исемнәрен язалар, кайда туганнарын, кайда яшәгәннәрен, дусларын, шулай әкрен-әкрен өйрәтергә тырышабыз инде. Приятно видеть, как наши коллеги относятся к благотворительности. И я могу сказать о том, что в целом наш город отличается тем, что многие люди откликаются на просьбы других людей. Яшьтән яшим инде мин монда. Мин монда ике тапкыр бер айга киләм һәм 3 атна яшим. Мин монда мастерскойларга йөрим, ФКга йөрим, физиотерапиягә, массажларга һәм башка күнегүләргә йөрим.